Әлеге турнир моңа кадәр Айдар Галимовның туган авылы Олы Кәркәледә үткәрелеп килә. Төбәк җитәкчелеге быелдан башлап, аны район үзәгендә үткәрәчәкләре һәм тагын да күбрәк районнарны чакырачакларын ышандырды. Менә шушы 7 ел эчендә безнең егетләр катнаша турып, быел мини футбол буенча безнең яшь малайлар дип әйтеп китик инде республика буенча 3нче урынны алдылар. 3нче урынны. Без элек урынны алу түгел катнаша да алганыбыз юк. Футбол турнирында быел 2002-2003 елда туган яшүсмерләр катнаша. Әлем күтәрелгәч турнирның тантаналы өлеше башлана. Төп оештыручы буларак Айдар Галимов спортчыларны сәламлый һәм уңышлар тили. Менә һава торышының шундый кырыс булуына карамастан, бүтән командалар килделәр, төрле районнардан, төрле ерак араларны үтеп килделәр. Һәм шундый көчергәнешле көрәш бара. Мин үзем авыл баласы, үзем шушылай йөгереп футбол уйнап үстем. Һәм аларга да игътибар күбрәк булсын дип тырышуым. Елдан-ел уенчыларның усталыгы арта, әзерлекле командалар килә турнирга. Шулай да ярыш булгач, арадан иң яхшы команданы сайлап алырга кирәк. Яшь спортчылар бик канәгать уеннардан. Минем кумирем Криштиану Роналду, мин үссәм аның кебек буласым килә. Яшь спортчылар өчен бу көн чын бәйрәмгә әверелде. Яраткан җырчылар Айдар абыйлары кулыннан бүләкләр, автографлар алу, аның белән фотога төшү онытылмаслык вакыйга. Ярышларны йомгаклау сыйфатында күрсәтелгән күңелле концерт бәйрәм рухын тагын да күтәрде. Башкортстанның Миякә районыннан Фәнис Фәтхи, Рүзил Имамов, Яңа гасыр каналы.